Min Hacf etsem, barlık halıklarını Яңа ел бәйрәме белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Сезгә киләчәк тормышыгызда яңа уңышлар, чикләнмәгән бәхет куанычлар, корыштай ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы һәм озын гомерләр телим. 2021 елда авырлыклар килгәндә, бер-беребезгә ышанычлы, ныклы таяныч булып, бер-беребезгә зур мәхәббәт белән, бер-беребезне аңлап һәм санлап, bir-birimizge yol koyup, tормышның мәшәкате тоелмаслык итеп, кичкенә генә нәрсәгә дә шатлана белеп, ям таба белеп, кайгы хәсрәтсез, мул тормышта яшәргә насип булсын. Ә хәзер мин уйнаган шушы көйләр бөтен дөньяга сибелеп яшәгән татар халкына миннән музыкаль сәлам булып яңгырасын. Татар халык көе шахта.